إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا فما من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله وصحبه تسليما كثيرا فان اصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار اعاذنا الله منها يقول الله تعالى في محكم تنزيله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا Галәмнәрне юктан бар кылып, безләрне тәрбияләгән, халык иткән Аллаһка барча хәмед сәнәләребез, олуглау мактауларыбыз булсын. Шәһадәт китерәмен, Аллаһтан башка гыйбадәт кылырга лаеклы зат юк. Аллаһ бар, Аллаһ бер. Һәм шәһадәт китерәмен, Мухәммәд ибн Габдуллаһ, Аллаһның хак илчесе, тугры пәйгамбәре һәм шәриф булган колыдыр. Аллаһ аңа, аның гаиләсенә һәм аның сәхабәләренә үзенең салават шәрифләрен бирсә иде. Аллаһ изге китабында әйтә, Эй иман китергән бәндәләр, Аллаһтан хакыйкый курку белән куркыгыз, тәкъвалы булыгыз һәм бары тик мөселман булып кына үлегез, диде. Икенче бер аятендә әйтә, Эй кешеләр, сезләрне яраткан, халык иткән Раббыгыздан куркыгыз. Ул сезне бер кешедән яратты, аннан иптәше, хатынын барлыкка китерде һәм алар икесеннән дөньяга күп ирләрне һәм хатыннарны чәчте. Бәлки бер-берегездән Аллаһ хакы өчен сорыйсыз, шул Аллаһның ачуыннан һәм шулай ук туганлык җепләрен өзүдән куркыгыз, дөреслектә Аллаһ сезне күзәтеп торучыдыр. Әмма бәгъд, мөхтәрәм җәмәгать, тәкъвалы булыгыз, Раббыгыз сезне күрә, Раббыгыз сезне ишетә һәм шуны тоеп яшәгез. Хакыйкатьтә, тәкъвалык, кеше әзерли ала торган иң яхшы әзерлектер, иң яхшы багаждыр, кайсысы кешене Аллаһ ризалыгына һичшиксез китерәчәк. Аллаһ Раббыбыз Коръәндә әйтә: "Вәтәзәввәду фә иннә хайраз-зади ат-тәкъва, вәттәкуни я улил әлбаб". Әзерләнегез, әзерлек кылыгыз, дөреслектә иң яхшы әзерлек тәкъвалыктыр, һәм миннән куркыгыз, эй акыл ияләре, дип әйтә Аллаһ Раббыбыз. Мөхтәрәм җәмәгать, белегез, кыямәт көнендә һәммәбез дә Аллаһ каршында басып торачакбыз. Бу дөньяда һәрбер эшләгән эш өчен сорау алыначак һәрберебездән. Һәм шуңа күрә барыбыз да бу сорауга җавап әзерләргә тиешбез. Ләкин җавабын да бары тик дөресен генә әзерләргә тиешбез. Чөнки Аллаһ Раббыбыз әйтә, Фәвә раббика ләнәсәләннәһум әҗмәин амма кану я'мәлун. Раббың белән ант итәмен, без һичшиксез барысыннан да эшләгән эшләре өчен сорау алачакбыз, дип әйтте. Беркем дә читтә калмас, җәмәгать. Инде мин зур кеше, минем блатым бар, мин фәлән, мин төгән диюче кешеләр, алар да Аллаһ каршына басачаклар. Икенчеләре исә, мин гади кеше инде, әти-әнием колхозчы иде, гади кешеләр җир сөрәләр иде, дип әйтүчеләр дә басачаклар, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм беркем дә читтә калмаячак. Һәм шуңа күрә Раббыбыз Коръәндә әйтә, Вәләү шәә Аллаһу ләҗәгъәләкүм уммәтән вахидә, вәләкин юдиллу мән яшә, вә яһди мән яшә, вә лә түсьәлүннә амма кунтум тәгъмәлүн. Әгәр Аллаһ теләгән булса, сезне барыгызны да бер өммәт итеп яратыр иде. Ләкин кемне тели адаштыра, кемне тели туры юлга күндерә, һәм сезнең һәрберегез гамәлләрегез өчен сорау алыначаксыз, дип әйтә Аллаһ Раббыбыз. Һәм шуңа күрә Аллаһ Раббыбыз Коръәндә күп аятьләрдә бу турыда кабатлый һәм әйтә, Фәләнәсьәләннәлләзинә урсилә иләйһим вә ләнәсьәләннәл мурсәлин. Кемнәргә илчеләр җибәрелде, шулардан сорау алачакбыз һәм шулай ук илчеләрнең үзләреннән дә сорау алачакбыз, дип әйтте. Һәм инде әгәр дә Аллаһка иң кадерле, иң сөекле булган бәндәләре, пәйгамбәрләр һәм илчеләр дә Кыямәт көнендә Аллаһ каршында басып торып җавап бирсәләр, димәк, без инде, җәмәгать, котыла алмаячакбыз. Без читтә кала алмаячакбыз. Һәрберебезне Аллаһ Раббыбыз җавапка тартыр. Һәм бу турыда сөйли торган аятьләр бихисап, алар бик күп. Һәм шулай ук бу сорау алу Пәйгамбәребезнең салләллаһу алейһи вә сәлләм күп кенә хәдисләрендә искә алына. Һәм Кыямәт көнендә мәет, кеше, вафат булганнан соң, кабергә кереп ятканнан соң, тәфсилләп, бәйнә-бәйнә нинди вакыйгалар аша үтәчәге, ничек иттереп кабердә булып, сораулар алынып, аннан торып, торгызылып, Кыямәт көнендә мәхшәр мәйданында ничек басып торачагы һәрберсе тәфсилләп зикер ителгән, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм бер хәдистә әйтелә, әгәр дә мәет мөэминнәрдән булган булса, аңа ике фәрештә килер, ди. Аны каберендә утыртырлар һәм сорарлар, Раббың кем? Мәет әйтер, Раббым Аллаһ. Шуннан алар сорарлар, Динең нинди? Һәм мәет әйтер, Динем Ислам. Һәм өченче тапкыр иттереп, Һәм сиңа җибәрелгән кеше кем иде? дип сорагач, мәет әйтер, Ул Аллаһ илчесе, Аллаһның аңа салават шәрифләре булсын, дип җавап бирер. Һәм шунда, шул вакытта, күктән тавыш килер, Минем колым дөрес әйтте, җәннәттән аңа ятак әзерләгез, киемнәрен, җәннәт киемнәрен кидерегез һәм аңа җәннәттән бер ишекне ачып куегыз, дип әйтте. Ягъни, каберенә җәннәттән бер ишек ачып куегыз, дип әйтте. Ләкин бу җәмәгать хәдиснең тәмамы түгел, хәдиснең дәвамы да бар. Әгәр дә кеше имансыз булган булса, Алласыз булган булса, ул каберендә булганда ук аңа ике фәрештә килер, аны утыртырлар, мәетне утыртырлар һәм сорау ала башларлар. Раббың кем? Бу әйтер, белмим, белмим, дип әйтер. Яңадан сорарлар, динең нинди? Бу белмим дип җавап бирер. Һәм өченче сорау итеп, пәйгамбәрең кем? Ул белмим дип җавап бирәчәк. Һәм шуннан соң күктән тавыш килер һәм әйтер, ялган сөйләде. Каберендә ятагын уттан ясагыз һәм каберенә җәһәннәм ишеген ачып куегыз, дип әйтте җәмәгать пәйгамбәребез. Каберенә җәһәннәмнән ишек ачып куегыз һәм шунда ук, каберендә үк инде газапланачак һәм газапка дучар булачак. Һәм уйлап карагыз, җәмәгать, нинди куркыныч хәдис. Әле кыямәт көне җитмәгән, әле сорау әле башланмаган, ә бу кеше инде каберендә газаплана. Бу кеше инде янгын телләре җәһәннәмнән чыгып, моның каберенә керә. Һәм Аллаһ Тәгалә һәммәбезне дә кабер газапларыннан имин кылса иде, һәрберебезне дә иман ияләреннән, иман әһелләреннән насыйп итсә иде. Кыямәт сәгатендә иң бөек һәм иң зур сорау, әлбәттә, кешенең иманына бәйле булачак. Кемгә табындың? Кемне иләһ дип санадың? дигән сорау. Һәм икенчесе исә, сиңа җибәрелгән пәйгамбәргә ничек иттереп җавап бирдең дип сорау алыначак, мөхтәрәм җәмәгать. Аңа иман китердеңме? Аңа иярдеңме? Аны яраттыңмы? Һәм шуларның һәрберсе өчен сорау алыначак. Һәм галимнәр әйтүенчә, бу ике сорау нәкъ менә без еш кабатлый торган, гел әйтә торган Лә иләһә илляллаһ Мухәммәд Рәсүлуллаһ кәлимәсе булыр дип әйтәләр. Һәм шуңа күрә ул сүзне әйтергә кирәк. Ул сүзне белергә кирәк. Шуның белән бер рәттән ул сүзнең мәгънәсен танырга кирәк. Аның тәфсирен белергә кирәк. Һәм тормышыңның гамәлләрен шушы сүзгә тәңгәлләштерергә кирәк, тигезләргә кирәк. Һәм без бу сүзләрне бик еш кабатлыйбыз, без аларны гел әйтәбез һәм шуңа күрә мәгънәсенә дә төшенергә тиешбез, җәмәгать. Бу сүз бездән нәрсә таләп итә, шуларны да башкарырга тиешбез, җәмәгать. Һәм шулай ук бу сүзләрне әйткәндә без ихласлы булдыкмы? Без моны Аллаһ ризалыгы өчен әйттекме, эшләдекме? Яки әти кушканга, әни кушканга, хатын тиргәгәнгә, ир әйткәнгә, шуңа өчен әйттекме без аны? Һәм шуңа күрә ул сүзебез безнең йөрәгебездә, йөрәгебездән ихласлы рәвештә чыгарга тиеш, мөхтәрәм җәмәгать. Шулай ук Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә: "Ва иннәһу ләзикрун ләкә ва ликаумик ва сәүфә тусәлун". Бу, ягъни Коръән, сиңа һәм синең халкыңа искә төшерү булып тора һәм аның турында соралачаксыз, дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Һәм шуңа күрә кыямәт көнендә Аллаһ Тәгалә каршына басканда, шулай ук һәрберебез дә Коръән турында соралачакбыз, җәмәгать. Ничек иттереп укыдык, ничек иттереп без аны үз иттек, ничек иттереп без Коръән буенча гамәл кылдык, һәм инде әгәр дә Аллаһ сакласын, Коръәнгә бик коры булсак, Коръән кыямәттә безгә каршы шаһит булыр. Безгә каршы Аллаһ Тәгаләгә әйтер һәм безгә инде бик начарлык булыр. Һәм менә, мөхтәрәм җәмәгать, тиздән Рамазан ае якынлаша. Һәм Рамазан Коръән ае дип әйтәләр. Мөселманнар күбесе эшләрен калдырып, Коръәнне укырга ашыгалар, хәтем кылалар. Кемдер бер тапкыр, ике тапкыр, кемдер бәлки биш тапкыр Аллаһ Тәгалә бәрәкәтен бирә, хәтем кыладыр җәмәгать. Һәм Әйтәсе килгәнем, ничәмә кеше, кызганыч, Коръәнне бары тик Рамазанда гына кулына ала. Ничәмә кеше Коръәнне бары тик Рамазанда гына барлый, кайда икәнен таба, тузанын сөртә, укып укырга башлый. Ләкин Рамазаннан тыш Коръән турында оныта. Коръәнне исенә дә алмый. Әле алай гына түгел, Алла сакласын, ләкин Рамазанда да, ел дәвамында Коръәнне кулына тотып карамый торган ничәмә мөселманнар бар. Ә бит ул турыда Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм Аллаһ Тәгаләгә зар кылганнан соң, Аллаһ Тәгаләгә моң-зарларын әйткәннән соң, Аллаһ Раббыбыз Коръәндә аять иңдерде һәм әйтте: Илче әйтте, Әй Раббым минем, минем халкым Коръәнне ташладылар, искә алмыйлар, дип әйтте җәмәгать пәйгамбәребез. Һәм шуңа күрә Аллаһ Тәгалә, әлбәттә, моны яхшы иттереп искә алмый, ә битәрләп искә ала, тиргәп искә ала. Шундый кешеләр, ди, алар, ди, нәрсә, Коръәнне хәтта ташладылар, искә алмыйлар, кулланмыйлар. Һәм инде, әлбәттә, бу аять мөшрикләр турында иңгән. Мөшрикләргә кагылган аять, ләкин ничәмә кеше бу аятьне тормышларында гамәлгә ашыралар. Коръәнне ташлыйлар, Коръәнне укымыйлар, укый белмәсә дә, Коръәнне укырга ашыкмый. Өйрәнергә ашыкмый. Ничек белде ул әлифне таяк иттереп, гомер буена шулай яши җәмәгать. Ә ул дөрес түгел һәм һәрберебез дә гыйлемгә омтылып һәм гыйлемнең дә иң дәрәҗәсе, дәрәҗәлесе булган Коръәнгә кагылышлы Коръәнне уку, аңлау һәм шушы гыйлемнәрне өйрәнергә тиешбез җәмәгать. Шулай ук кыямәттә Аллаһ каршында соралачак әйберләребезнең берсе һәм инде ул иң бөек, иң кыйммәтле гамәл булган һәрберебез өчен ул да булса кешенең намазы. Кешенең намазы. Һәм Пәйгамбәребез салләллаһу алейһи вә сәлләм әйтә, кыямәт көнне иң беренче иттереп намазы турында сорау биреләчәк, ди. Һәм кешенең намазына карарлар, әгәр дә намазы төзек булса, бу кеше уңышка ирешер. Әгәр дә намазы бозык булса, бу кеше кайгы вә хәсрәттә калыр, җәмәгать. Һәм бу да безгә искә төшерү, бу да безгә нәсыйхәт. Чөнки ничәмә кеше намазын чүп итеп карый. Ничәмә кеше намазын, намазына җитди карамый, уен-көлке итеп карый. Ничәмә кеше җәмәгать намазны вакытыннан кичектереп укыйлар. Ничәмә кеше алдан укый вакыты кергәнчегә хәтлек. Ә бит Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә, дөреслектә намаз мөэминнәр өчен билгеле вакытта язылып куелды ди. Билгеле вакытта фарыз ителде. Һәм шуңа күрә эшкә соңа калам, вахта туктамый, эштә укырга җир юк дип, кайсыберләре иртәнге намазны бер сәгать алдан укып куялар. Бу бик зур адашу, җәмәгать. Бу бик зур ял, э, хата, һәм без болай хаталанырга тиеш түгелбез. Кайсыберләре иртәнге намазны өйлә якынлашканда гына укый. Әле ярый бер йоклап калса, бер нитсә. Ә бит кайсыберләре ел дәвамында шулай эшлиләр. Ул будильнигын кабызганы да юк, ул аның турында уйлаганы да юк. Хәтта берсе нәрсә дип әйтә? Иртәнге намазның вакыты бит өйләгә хәтле дәвам итә ди. Шуңа күрә кайчан уянам, кайчан торам, шунда укыйм дип әйтәләр. Һәм уйлап карагыз, җәмәгать, нинди куркыныч сүзләр, нинди хаталы сүзләр. Иртәнге намазның вакыты э, кояш чыкканчыга хәтлек. Кояш чыга башласа бетте, вакыты тәмамланды. Белә торып намазны калдырган булсаң, бу намаз өчен, әлбәттә, гөнаһысы бик зур булачак, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шуңа күрә намазны вакытыннан соңга калдырып та, намазны вакытыннан алда укып та ярамый, мөхтәрәм җәмәгать. Кайсы бер кешеләр, Алла сакласын, намазларын кайчан укыйлар? Телевизор караганда, кино арасында, сериал арасында, поле чудес, поле чудес арасында 2-3 минутлык реклама вакытында укый. Җәелеп утыра, бер дә селкенми. Реклама булды да, бу сикереп тора. Әйдә тизрәк намаз укып алыйк әле. Намаз укыйк әле тизрәк, давай. Пока реклама беткәнче хәтлек, дип сикерә-сикерә намазлар укыйлар җәмәгать. Бу да бик зур адашу, бу да бик зур хата, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шуңа күрә Аллаһ Тәгалә һәммәбезне дә бу гөнаһлардан кичерсен. Һәм шуңа күрә, җәмәгать, намаз хакында без бик зур гафләттә һәм намазны уен итеп карыйбыз, намазны чүп итеп карыйбыз. Һәм шуңа күрә Аллаһ Тәгалә һәрберебезне дә туры юлга күндерсен. Шулай ук Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләм кыямәттә кеше биш әйбер турында соралмыйча урыннан аягы да кузгалмас дип әйтә. Пәйгамбәребез әйтте, адәм баласына кыямәт көнне аягы урыннан кузгалмас, Раббысы каршында биш әйбер турында соралганчыга хәтлек дип әйтә. Беренчесе, тормышы һәм ничек иттереп тормышын яшәгән. Икенчесе, яшьлеге һәм ничек иттереп яшьлеген үткәргән. Өченчесе, байлыгы һәм ничек иттереп байлыгын эшләгән, ничек кәсеп иткән һәм кайда сарыф иткән, ничек тратить иткән дип әйтәбез инде без русча. Һәм соңгысы, гыйлеме һәм гыйлеменә карап нинди гамәлләр кылган дип әйтелә. Һәм, мөхтәрәм җәмәгать, әлбәттә, бу кешенең тормыш дәвамында гамәлләренә турыдан-туры килә торган шушы биш әйбер турында барыбыз да соралачакбыз. Ләкин кайсыберләре әйтә, бер тапкыр яшибез, яндырып яшәгез дип әйтәләр. Бер тапкыр гына ул, гомер кыска гына ул, яндырып яшәгез дип әйтәләр. Ләкин без, мөселманнар, мондый сүзләргә, мондый адашкан бозык сүзләргә һич тә борылып карарга тиеш түгелбез. Бу дөньяда кылына торган акылсызлыкларны һәм бу дөньяда кылына торган акылсызлыклары өчен кеше ахирәттәге мәңгелек тормышын бетерергә тиеш түгел. Вакытлыча булган, фани дөнья булган, шушы без яши торган дөньябыз өчен мәңгелек ахирәтебезне бозырга тиеш түгелбез. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, бу хәдистә аеруча яшьлек турында сорала. Чөнки яшьлек кешенең гадәттә акылсыз булган, гафиллектә булган, гафләттә булган, беспечность дип әйтелә инде ул русча, бер уйламый, бер нитми, бер көн белән генә яши торган вакыт. Һәм күп кеше нәкъ менә шушы яшьлек вакытында адаша. Күп кеше нәкъ менә шушы яшьлеге вакытында шайтан вәсвәсәсенә иерә. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, әгәр дә без яшьлеге вакытында иманлы булган, намазлы булган яшьләребезне күрәбез икән, без алар өчен сөеник, җәмәгать. Без аларны кадерлик, ихтирамлы булыйк аларга. Чөнки без үзебез алар вакытында нәрсә эшли идек? Нинди гамәлләр кыла идек? Без үзебез дә шулай биш вакыт намаз укый идекме? Коръәнне тотып карый идекме кулыбызга? Һәм шуңа күрә, җәмәгать, без аларны сакларга тиешбез. Аларга карата ихтирамлы булырга тиешбез. Чөнки Аллаһ үзе белүче, ләкин кайсыбер кешеләр үз яшьлекләрен яндырып яшәделәр, заяга үткәрделәр, ә бу кешеләр, бу яшьләр саф калдылар, пакь чиста калдылар. Һәм шуңа күрә без, зурлар, алардан үтеп киткән, гомеребез инде күп булган кешеләр, без аларга ярдәмче булыйк. Без аларга терәк булыйк һәм аларга күркәм рәвештә нәсыйхәт бирүче агайлар, абзыйлар булыйк, мөхтәрәм җәмәгать. Шулай ук кыямәт көнне сорала торган җавап, э, сорауларының берсе ул Аллаһ Раббыбыз кешеләрнең үзара эшләгән золымлыклар, әшәкелекләр, зыян итүләр хакында сорау алачак. Һәм Аллаһ илчесе пәйгамбәребез Мухәммәд хаҗ кылган вакытта Гарәфә көнендә, Гарәфә үзәнендә басып торганда, Зүлхиҗҗә аенда изге Мәккә җирләрендә басып торганда мондый сүзләрен әйтте. Дөреслектә, сезнең каннарыгыз, сезнең байлыкларыгыз, ак намусыгыз сезнең үзара харам булып торадыр, дип әйтә. Ягъни ашарга ярамый, тиергә ярамый, керергә ярамый, канын түгергә Алла сакласын ярамый. Бу көн харам булган кебек, бу ил харам булган кебек, һәм бу ай харам ае булган кебек. Һәм сез Раббыгыз белән очрашырсыз, һәм гамәлләр хакында соралырсыз, һәм миннәр, миннән соң, ягъни пәйгамбәребез үзе турында әйтә, миннән соң, мин вафат булганнан соң, бер-берегезнең муеннарын чабучы кәферләр булмагыз, дип әйтте пәйгамбәребез. Бер-берегезнең муеннарын чабучы, каннарын түгүче, бер-берсенә зыян итүче кәферләр булмагыз, дип әйтте пәйгамбәребез. Һәм шуңа күрә бу хадис Сахих Бухари һәм Муслим җыентыкларында килә, һәм җәмәгать бу бик тә куркыныч булган сүзләр. Кеше хакына керү, кешене рәнҗетү, кешегә зыян итү, аның ак исемен пычрату һәм болардан да куркынычрак булганы аның канын түгү. Аллаһ Тәгалә һәммәбезне дә бу адашулардан сакласын һәм моннан ерак кылсын. Шулай ук соралачак әйберләрнең берсе ул да булса хакимияткә ия булу, хуҗа булу, буйсындыра алырлык кеше ул да җавапка тартылачак. Бу, әлбәттә, бу сүз астына бөтен көч ияләре керә. Патшасы да, ил башлыгы да, гаилә башлыгы да, балалар хуҗасы, ата-ана да, барысы да монда керә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләм һәрбер көч-куәт иясенә мондый сүзләр әйтте. Сезнең һәрберегез көтүче һәм һәрберегез көтүегез өчен җавап бирәчәктер. Имам, ил башлыгы, көтүче һәм көтүе өчен җавап бирәчәк. Ир, гаиләсе өч, гаиләсенә көтүче һәм көтүе өчен җавап бирәчәк. Хатын-кыз, ире өендә көтүче һәм көтүе өчен җавап бирәчәк. Хезмәтче, башлыгы йортында көтүче һәм көтүе өчен җавап бирәчәк. Сезнең һәрберегез дә көтүче һәм һәрберегез дә көтүегез өчен җавап бирәчәксез, дип әйтә Пәйгамбәребез салләллаһу алейһи вә сәлләм. Һәм шуңа күрә, җәмәгать, зур булыйк, өлкән булыйк, җаваплылыкны тойыйк, җәмәгать. Әле мәктәп баласы, садик баласы кебек, бер дә уйламыйча, бер көн белән генә яшәмик, җәмәгать. Һәрберебез артында кемдер бар, гаиләсе бармы, йорты бармы, мәчете бармы, заводы бармы, бригадасы бармы, нинди дә булса эше бармы, һәрберсе өчен җаваплылык тойыйк, җәмәгать. Һәм аларга карата гадел булыйк, һәм аларга карата ихласлы, намуслы булыйк, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм искә алган сорауларның берсе ул да булса нигъмәтләр өчен җавап бирү. Синең кулыңда булган нигъмәтләрең өчен Аллаһ Тәгалә каршында җавап бирәчәксең. Тәкәсүр сүрәсендә мондый аятлар бар. Thumma латусалунна анин наим дигән аятлар иңгәч, ул аятның мәгънәсе һәм аннары һәрберегездән нигъмәтләр өчен сорау алачакбыз дигән аят иңгәннән соң, бер сәхабә пәйгамбәребезгә мөрәҗәгать итә. Ул сәхабә ярлы, ул бай түгел, аның артык әйберсе дә юк. Һәм пәйгамбәребезгә әйтә: "Эй Аллаһ илчесе, бу аяттә нинди нигъмәт турында сүз бара? Безнең бит бөтен ашаганыбыз ул су һәм финик, дип әйтә. Хөрмә җимеше. Юк бүтән бер әйбер дә, дип әйтә. Һәм нинди нигъмәт турында сүз бара дигәч, Пәйгамбәребез салләллаһу алейһи вә сәлләм әйтә, Менә шул турында соралырсыз да инде, дип әйтә Пәйгамбәребез. Менә шуның турында, капкан әйберең турында сорауга тартылырсың, җавапка тартылырсың, дип әйтә Аллаһ илчесе. Ягъни бу сүзләрдә бик зур хикмәт бар. Аллаһ илчесе әйтә, ярлысы да кулындагы булган әйберсе өчен җавап бирәчәк. Бае да кулындагы әйберсе өчен җавап бирәчәк. Ярлысы әгәр дә каткан ипи ашый икән, каткан ипие хакында соралачак. Бае да исраф итмичә Аллаһ рөхсәт иткән хәләл кылган ашамлыкларны ашый икән, ул да шуның турында соралачак. Һәм шуңа күрә Аллаһ Тәгалә сиңа насыйп иткән ризыгың өчен һәрберебез дә соралачакбыз. Ә инде андый нигъмәтләр беребез дә жаловаться итәргә тиеш түгел. Ләкин, әлхәмдүлилләһ, андый нигъмәтләр без тирәли бик күп. Әлхәмдүлилләһ, бүгенгесе көндә бер телем ипигә ач утыручы кешеләрне мин белмим. Түбән Камада, Татарстанда андый кешеләрне ишеткәнем юк. Әгәр дә андый кешеләр булса, зинһар килеп әйтегез, менә шушындый кеше хәтта ипигә дә тилмереп яши дип әйтегез. Әлхәмдүлилләһ, Райхан кибетендә ипи таратыла, бушка ипи, ипиләр таратучы кешеләр бар. Һәм шундый кешеләр булса, әйтегез, алар да ипи алачаклар. Ләкин бүгенгесе көндә без үзебез кадерен белми торган бик күп нигъмәтләр бар. Ачка утыручы, әйе, бәлки, Май ягып ашамый торган кешеләр бардыр, ләкин коры ипигә, ипи белән суда утыручы кешеләрне мин белмим, андыйлар булса, зинһар хәбәр итегез. Ләкин шулай да, җәмәгать, коры ипигә утыручысы да, бае да, бөтенесе дә җавапка тартылачак. Бөтенесе дә үзенә Аллаһ Тәгалә тарафыннан бирелгән нигъмәтләр өчен җавап тотачак. Һәм инде вәгазем башында әйткән сүзләрем, Аллаһ сорауларына бүгеннән үк җавап әзерләгез. Җавапның да дөресен әзерләгез, хаталысын түгел. Һәм инде вәгазем ахырында бер кыйсса белән тәмамлыйсым килә. Галимнәр арасында тәбигыйннарның имамы булып саналган Фудайл ибн Аяд исемле бер галим кыйссасы белән тәмамлыйсым килә. Бер вакытны бу галим олы яшьтәге бер абзый белән очраша. Олы яшьтә бер абзый. Һәм моның белән очрашкач, сиңа ничә яшь ди? Абзый җавап бирә, миңа инде 60 яшь булды ди. 60-ка җиттем ди. Һәм шуннан соң бу галим әйтә, абзый ди, ә син беләсеңме дип әйтә, син бит инде Аллаһка якынлаштың. Синең бит инде гомерең тәмамлана, синең яшәешең ахырына килеп җитте, дип әйтә. Һәм шуннан соң бу абзый боегып, Инна лилләһи вә инна иләйһи раҗиун дип әйтә. Ягъни, без Аллаһныкы һәм аңа кире кайтачакбыз, дип әйтә. Һәм шуннан соң бу галим әйтә, Эй абзый, дип әйтә, ә бу сүзләрнең, әйткән сүзләреңнең, бу Коръән аяте, бу сүзләрнең мәгънәсен беләсеңме соң, дип әйтә. Һәм шуннан соң бу галим әйтә, ә нинди соң аның тәфсире, аңлатмасы дигәч, бу галим әйтә, без Аллаһныкы, ягъни без Аллаһ коллары. Һәм без һичшиксез аңа кире әйләнеп кайтачакбыз. Әгәр дә син үзең Аллаһның колы икәнлегеңне һәм аңа кире кайтачагыңны танысаң, аның каршына килеп басачагыңны бел, дип әйтә. Һичшиксез аның каршында басып торачаксың һәм җавап бирәчәксең. Әгәр дә аның каршына бассаң, ул Раббың синнән сорау алачагын бел, ди. Әгәр дә сорау алганын белсәң, сорауга җавабын әзерлә, дип әйтә. Аллаһ бирәчәк сорауларга җавабыңны әзерлә. Һәм шуннан соң бу абзый әйтә, инде миңа хәзер нишләргә, дип әйтә, ничек котылырга, ничек иттереп Аллаһ каршында исән-имин калырга, дип әйтә. Һәм шуннан соң бу галим әйтә, калган гомереңдә изгелекләр кыл, моңа кадәр булган гөнаһларың ярлыканыр, ди. Һәм әгәр дә калган гомереңдә дә гөнаһлар, бозыклык эшләсәң, сиңа моңа кадәр булган гөнаһларың өчен дә һәм моннан соң да булачак гөнаһларың өчен дә сорау алыначак һәм шул гөнаһларың өчен җәзага тартылырсың, дип әйтә бу галим. Һәм Раббым Аллаһ, кылган гөнаһларыбызны гафу кыл, безне гафиллектән чыгар, тормышыбызның ахырын иманлы кыл, безне барыбызны да туры юлга күндер һәм безне барыбызны да туры юлда ныклы кыл. Амин я Раббел аләмин. Акулу ма тәсмәун вә әстәгъфируллаһа ли вә ләкум вә лисаирил муслимина мин кулли зәмб фәстәгъфируху иннәһу һуәл гафурур рахим.